Хәерле сәгатьтә минем яраткан хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Эфирда янәдән мин, тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Бүген сезне мин тагы да бик кызыклы мавыктыргыч репортажыма чакырам, дусларым. Чөнки безнең бүген бу Яшьләр сараеның сәхнәсендә бәйрәм тантана итәчәк. Әйе, чын мәгънәсендә бәйрәм. Бөтенебезнең яраткан, көтеп алган, елына бер генә тапкыр була торган Сабан туй тамашасын Туган тел телеканалы сезгә шушы сәхнәләрдә оештырырга әзер. Ә бу тамашадан инде иң кызыклы мизгелләрне мин сезгә һәрвакыттагыча күрсәтергә шулай ук әзермен. Шуңа күрә әйдәгез бергәләп Сабан туй энергетикасына бу матур мөхиткә сәяхәтне башлыйк әле. Дуслар, сер итеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Монда инде үзләренең чыгышларына әзерләнәләрме? Юк, дөресрәге, репетициягә әзерләнәләр безнең Юнусовлар. Чөнки аларга шундый дәрәҗәле эш тапшырганнар. Бүген сез башлыйсыз Сабан туйны, дөресме? Әйе, бүген без, без башлыйбыз. Безгә кушканнар бу вазифа безгә эләкте. Инде шундый җаваплылык белән концертны башлап җибәрәчәкбез. Яңа җыр бүген тәкъдим итәбез. Сабан туйлар дип атала. Ул инде Зәйтүнә Галиева сүзләренә язылган Айдар Юнысов көе. Рәхәтләнеп, э, матур итеп башлап җибәрергә тырышабыз, Алла бирсә. Алкышлап каршылыйк аны. Алкышлап каршылыйк. Роза болай хәл-әхвәлләр әйбәт кенә. Ярар, ярар. Сез безнең флаг урынына булырсыз инде бүген, яме? Чөнки без флаг алырга онытканбыз. Менә шушы. Сәлам. Менә минем өске киемемә инде э, шундый җылы сүзләр яңгыраттылар, комплиментлар, егетләр. Бүген мин флаг урынына булачакмын Сабантуйда, шуңа күрә, дуслар, Сер итеп кенә тапшыруның флагы алып баручысы автор Роза Хайруллина сезнең белән һәм бүгенге Сабантуйның иң якты флагы. Һәм мин карыйм монда шәбәкәйләр чабып утыра инде репетиция мизгелләреннән үк Алмаз Мирзаянов. Репетициядә тирләдек, пештек, шуңа күрә күлмәкне ачып куеп, жилетларымны ачып куеп, күлмәк киптерә идем, чөнки тирләдек. Бер Беренчедән яңгыр алып килдек Уфага, Уфада яңгыр. Бик күптән. Килә, без иртән торуга яңгыр ява. Эй, мин әйтәм, Башкорт, Уфа, Уфада да шулай микән, Башкортстанда да. Караган, ясный погода. Без киләбез, артыбыздан ияреп килә, килеп җитте бит тәки. Килеп җитте, бик еракка да килеп тормаган юл Алмаз. Дөрес. Әйе, әйе. Син инде монда теге беренче рәтнең үзәк урынына утырып алып баручыларның репетиция мизгелләрен алкышлар белән инде үзеңчә шундый тикшереп кенә инде син бит безнең шундый кеше. Алар әйттеләр, Роза Хайруллинага кул чабыйк әле дигәч, шуңа чаптым мин, аларга чапмаган идем. Юк, Беренче рәттә утырган кешенең нинди эмоцияләр белән утырганын күрәсе килде. Алмаз, ә менә чынлап та сез тамашаларга, концертларга йөрисезме? Һәм йөрсәгез, сез инде теге чакыру билеты буенча гына теге үзәк урыннарда өстәрәк утырасыздыр инде, әйме? Э, концертларга йөрибез. Коллегаларыбызның программаларын барып карыйсы килә, чын чынлап. Ә менә чынлап та беренче рәттә утырган бармы соң синең? Беренче рәттә юк, чөнки без э, алдан планлаштырып бара алмыйбыз бит. Ә аларның концертларына билетлар алдан беткән була инде беренче урыннарга. Чакыру билетлары буенча быел э, Фирдүс Тимаев кына бирде билет. Калганнар. Э, үзебез мин әйтәм, сатып алырга бир билетын. Юк, ди, сатып алмыйсың. Менә ал, менә шулай сиңа шушы урынны. Давай, без проблем, без дус түгел, что ли, синең белән дип әйтте инде. Калганнарга да үпкәләп әйтүем түгел, мин менә Илсиягә елда-елда үзем сатып алып барырга тырышам. Ул миңа мин ике тапкыр барам концертына, берсенә э, сатып алып барам, берсенә үзе бирә. Бик рәхмәт инде, бик хөрмәтлиләр. Без үзебез үзебезчә артист буларак э, акча белән барасы килә. Билетны сатып алып барасы килә. Чөнки үзебезнең концертларга да шулай килүчеләр бар. Менә Филүс Кахиров сәхнә артында йөри ул. Аның безгә шулай әйтми-нитми генә килеп концертыбызны карап киткәне бар. Приятно бит инде Филүс Кахиров синең концертыңны карап киткәчсен. Э, Салават абыйның да кереп карап чыгып киткәне бар концертыбызга бәя биреп шулай. Рәхмәтле генә инде без. Хөрмәтле дуслар, монда бүген аеруча мавыктыргыч, аеруча кызык. Көлә-көлә сезгә сөйлим мондагы күренешләрне. Әле башланмаган репетиция мизгеле генә, ә безнең алып баручыларыбыз инде шундый образларга кергәннәр. Э, әйтергә кирәк, бүген Туган тел телеканалы оештырган Сабантуй тамашасының алып баручылары талантлылардан талантлы э, Мунча ташы театрының актеры, Башкортстан атказанган артисты Рөстәм Хасанов һәм бик популяр, бик яраткан алып баручыбыз пародист Мирхат Гайсин. Ох, егетләр, әфәрин сезгә! Дуслар, сәхнә артын беләм сез яратып көтеп аласыз. Мин дә шул тиклем яратам мондагы сәяхәтне. Шуңа күрә әйдәгез әле сенсацияләр эзләргә бергәләшеп киттек минем белән. Монда бик күңелле, дуслар, әйдәгез әле бергәләшеп. Монда ни хәлләр бар монда? Саумысыз? Күңел бетте. Филүс Кагиров шундый кызыклы анекдотлар сөйләп күрсәт әле, пожалуйста, безнең тамашачыларга, туган тел. Менә кинәт кенә син сөйләрсең дә әле бер теге, менә бу камерага йөри торган бер анекдот. Давай сөйлә. Үзең белсәң, үзең сөйлә. Менә мин уже кузгалга ашыйм. Ә син анекдот сөйлә. Мин елмаям. Сәлам, дуслар. Туган ягыңда үскән кузгалакларны ашап көчләр кереп китсен әле, Филүс, сиңа. Туган ягында үскән тавыкның йомыркасы, менә сиңа тоз. Яме. Суган да яратасың бугай. Болар янында бер сүз белән әйткәндә, дуслар, бик рәхәт, күңелле. Сабантуй ничек булырга тиеш? Менә шулай без аны хәзер сәхнә артында, менә Рөстәм безгә полный сабантуй ясады. Хәзер рәхәтләнеп, менә менә сабантуйда бит инде күке яшамыйча, Алла. Аны чи килештә эчәләр бит, ә, Филүс, ансын булдырабызмы бүген? Бик булдырган. Чиен алып килмәгән бит. Бик булдырган артистларга казылык бар. Ну, ул кайбер кешеләргә генә. Ансы инде ул теге менә Сабантуй сәхнәсендә ничегрәк җырлыйбыз, шуңардан чыгып Рөстәм инде казылыгын да тоттырмакчы була. Казылыкны бирделәр инде. Илшат Яппаров инде өлгергән казылык белән сыйланып. Вип гость бит, вип гость. Гомумән, нинди ярышларда бүген катнашырга планнар бар, Илшат? Бүген мин көрәшәм. Көрәшәм, Алла бирса. Кем белән? Әле билгесезме? Ну, әйт. Үз весыңдагы артистлар беләндер инде, әйбәт. Илшат Фархуллин белән. Ике Илшат көрәшә диделәр бүген сәхнәдә. Бүген ул Ә, Сафин, көрәшә. ә, Сафин белән. Ә мин карап утырам. Син, син жюри әгъзасы. Ашыйм. Потому что минем авыз тик торырга тиеш түгел. Миңа Мин ашарга яратам, ашарга бик яратам, көненә 10 тапкыр ашыйм, үземә шаккатам. Сездә бит инде ул, сездә әйтелгән. Чөнки бөтен нәрсә бушка килә мәктәп ашханәсеннән, әни генә исән булсын, кумасыннар эшеннән дип. Мирхәтне өстәлгә бик якын китермәгез, ул ашап килде. Менә шул хәтле прям күңелләргә якын, балачаклар искә төште. Ипиләп, тозлап, кыярны рәхәтләнеп, басуда, печәндә ашаган вакытлар. Уху! Әй, әле комга төшеп китә иде теге, уйнарга да чыга идек кечкенә вакытта. Комга төшеп китә, аннары шатыр, шытыр, шытыр ашыйсың. Барыбер тәмле иде. Анардан тәм нәрсә юк, әйме? Анардан тәмле бер юк. Менә шулай ул безнең балачак хатирәләре, алар миңа калса шундый рәхәт, шундый саф, шундый изге булган, иң күңеллесе, әй, әй. Хөрмәтле дуслар, серле мавыктыргыч сүз яраткан сәхнә артын күрсәтүне мин сезгә дәвам итәм. Әйдәгез бергәләп карыйк әле. Гримеркаларда бүген кемнәр бар икән, кемнәр әзерләнә икән. Мондагы списокка карасам, бик күп артистларыбыз бу гримеркада булырга тиеш. Дөресрәге, монда программа, монда гримеркада кемнәр буласы язылган. Киттек, киттек бергәләшеп. О, матур безнең монда, әлбәттә, концерт костюмнары һәм кемнәр бар дисәк, бер үзе генә тыныч кына шундый мөхиттә бизәнеп, ясанып утыра безнең яраткан Зөлфирә Мирзаянова. Хәерле. Яратканнарым минем. Сөйләшәбез, утырып сөйләшәбез. Юк, утыр, әйдә, сез бит Казаннан тиклем килеп җиттегез. Без бүген иртәнге сәгать 6-да чыгып киткән идек. Безнең якларда, Казан якларында, Чаллы якларында ишеп-ишеп яңгыр ява. Инде менә без теге атнада ТМТВ премиясенә килгән идек. Нәкъ шундый погода белән Уфага кергәндә кояш белән безне каршы алды. Бүген дә шушы Алмаз Тәбларга ди Турциягә дә барырга кирәк инде. Кара ничек ди рәхәтләнеп 30 градус эссе белән каршы алды бүген Уфа. Менә икенче тапкыр киләбез, менә шушы ай эчендә генә. Уфаның икенче менә матур якларыннан ачабыз без. Искиткеч матур шәһәр дия дия сокланып килдек. Хөрмәтле дуслар, әйтеп киткәнебезчә, залда алма төше урында юк дип әйткән идем бит сезгә. Әйе, дуслар, билет сораучылар әлегесе вакытта да шалтыраталар безнең оештыручыларга, әмма дә ләкин билетлар юк. Тамашачылар инде әллә кайчаннан бу тамашага билетларны сатып алып өлгерделәр һәм өлгерләр. Иң шәпләре, иң җитезләре бүген безнең шәп тамашаны карап утырачаклар һәм ләззәт алачаклар. Рәхим итегез. Сезнең өчен Сабантуй бәйрәме гомумән нинди бәйрәм ул? Ну, байрам инде әйбәт, яхшы байрам, бик әйбәт байрам, күңелле байрам. Ой, давайте не будем этот, не знаю. Бүген нәрсә эшләргә килдегез Сабантуйга? Күңел ачырга, концерт тыңларга. Сабантуй бәйрәме дигәч, сезгә нәрсә күз алдына килә? Ат чабышы. Сез бүген ат чабышында катнашасызмы? Обязательно. Хөрмәтле тамашачылар, Яшьләр сараенда берничә минуттан хәзер Сабантуй тантанасы башланып китә. Ә инде безнең гримерка дигән сәхнә арты дигән җиребез менә шушы ишекләр ябылу белән фойе читеннән үк башланып китә. Монда инде безнең кемнәрдер сөйләшә, кемнәрдер фикер алыша. Бик күптәннән күрешмәгәннәр, алар сагынышканнар, артистларыбыз бер-берсен монда. Тагын менә кемдер әзерләнә үзенең чыгышына. Бу безнең Айнур исемле егетебез була. Гомумән әйткәндә, монда бик күңелле, дуслар, кызыклы, шуның өчен бездән аерылмагыз. Һәрвакытларындагыча гөрләсен Туган тел телеканалы оештырган Сабантуй дип кенә өстәп әйтәсе килә, дуслар. Залда, әйткәнемчә, алма төшәр урын да юк, бик кызу монда. Һәм инде әлегесе минутларда сәхнәдә безнең Сабантуй тамашасын Айдар һәм Алмаз Юнысовлар башлап җибәрделәр. Изге сәгатьтә, хәерле нияттә гөрләтәбез бүген Туган тел! Хөрмәтле тамашачылар, менә шулай әле мин рәхәтләнеп, үземнең яраткан, бик горурланган, сокланган Юнусовлар уртасында басып торам, теләкләремне теләп, әлбәттә. Егетләр, ничек беренче итеп чыгыш ясавы? Ошадымы үзегезгә? Кәефләр? Кәефләр яхшы, башлап җибәрдек, Аллага шөкер. Халык шыгрым тулы, инде бик яхшы булды дип уйлыйм. Бик матур итеп, җылы итеп кабул итәләр. Безнең Уфа тамашачысы һәрвакыттагыча шулай җылы итеп, дәртле итеп, күңелле итеп концерт карый һәм инде безгә һәрвакыттагыча бик рәхәт үзебезнең Уфа тамашачысы алдында чыгыш ясарга һәм инде бик рәхмәтле без аларга, бик шәп булды. Сабантуй тамашасы булгач, әйме, сорамый мөмкин түгел. Егетләр, хәтерегездәме сезнең беренче тапкыр Сабантуй сәхнәсендә чыгыш ясаган көнегез, очрак? Бала чактан Сабантуйда чыгыш ясап үстек. Инде минем хәтердә түгел, ничә яшьтән икәнен. Менә җырлый башлагач, баянда уйный башлагач, безнең авыл Сабантуенда һәр вакытта да, һәр чыгышларда да без катнаша идек. Ә иң истә калган берәр бүләк бармы? Яулык булгандыр инде ул. Яулык, бәлки сабын, шампунь. Безнең авылда шундый хуҗалыкта кирәк була торган файдалы бүләкләр ясыйлар иде. Туган тел телеканалының сертификат тапшыру Сабантуй тамашасына репортажы дәвам итә. Әлегесе вакытта җылы матур алкышларга, сагынычлы матур хисләргә безнең Мирзаяновларның чыгышын тамашачылар күмеп утыралар. Искиткеч матур пар, искиткеч матур чыгыш һәм искиткеч матур тамаша. Нәкъ безнең Туган тел телеканалы оештырган матур сәхнәләребездә. Сабантуй тамашасын тагы да кыздырып җибәрделәр Мирзаяновлар. Ничек хәлләр? Чабыштан килгән ат шикелле. Керәсе дә килми шунда, менә тегендә сәхнәдә генә биеп бастырып. Шушы ход белән авылга кайтабыз хәзер. Менә Сабантуй дигәч, әйме, сезгә шундый сорау бирми мөмкин түгел, булдыра алмыйм. Сабантуйда иң яраткан, катнашкан уеннарыгыз, ярышларыгыз, Алмаз, сездән башлыйбыз. Алмаз капчык ни дип, капчык эченә кереп йөгерде. Шаккаттым, әйтәм, өйдә дә селкетә алмыйм. Ничекләр генә. Җиңдеме? Мине селкетә алмыйм дигән кеше Алла сугар. Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Өйләнгәннән бирле бер секунд тик торганы юк. Гомердә кулга тотып карамаган инструментларын тотып карадым инде хәзер теге йоклаганым да юк. Аңа һаман җитми, хатын-кызга җитми инде ул. Шаккаттым. Чөнки көне-төне сабан туйларда эшләдек. Алмазның капчык эченә кереп сикергән күргәч. Капчыкка сыйганына шаккаттым. Аннан соң не? Ничек хәле калган икән моның шулай итеп басу буйлап йөгереп йөрергә, мин әйтәм. Иң миңа иң ошаган уен бу сабан туйларда микрофон тотып йөгерү. Мәйдан буйлап тегеннән монда, тегеннән монда уеннарына да карарга, артистларына да билет әйтергә. Гомумән әйткәндә, Аллага шөкер, чакырып торалар. Рәхәт, рәхәт. Безнең халкыбыз безне чакырганыгыз өчен. Шундый бәйрәме булу, горурлык. Зөфирә, ә син кайсы уеннарда балачакта менә? Иң беренче балачакта катнашкан уеның хәтереңдәме? Мин авызга теге калак тотып, күкәй куеп, шулай итеп йөгергәнмендер инде. Һәм беренчеләрдән булып килгәнсеңдер бу хәтле үткерлеге, шәплегең белән. Бәлки, бәлки, бәлки. Мин аның, наверное, күкәен алып өемә йөгереп кайтып киткәнмендер. Йомырка диген. Бездә күкәй дип сөйләшәләр. Әй, ярасы, күкәй тек күкәй. Безнең вечный спор инде ул. Мөслимдә йомырка, бездә күкәй. Туган тел телеканалының Сабантуй тамашасында Зөлфир карап тордым, башта син багана башына мендең, аннан төшеп тизенә җырладың. Ничек өлгердең син? Ну, шулай инде. Йырсылар өлгер булырга тиеш, бар нәмәллә. Әйе. Гомумән, Сабантуйларда чыгыш ясарга яратасың. Әллә инде концерт залында сиңа күңелеңә якынракмы чыгыш ясауы? Сабантуйда, Һабантуйда әлбиттә яратам. Һабантуйда анда ниндидер икенче атмосфера. Менә концертларда әлбиттә икенчерәк. Һабантуйда бигрәк күңелле, биеп торалар, йырлашып торалар, күңел асалар. Шулай, шуның белән аерыла дип уйлыйм инде. Әлбиттә, саф һава. Яңгыр ла ява. Кояшы да чыга. Кояшы да чыга, әйе. Һәм иң мөһиме, һәрбер кеше үзенең туганнары, якыннары белән очраша, аралаша. Әйме, менә шул яклап та сабантуйлар алар, миңа калса, бик күңелле. Әйе, әлбиттә. Рәхмәт, Роза, һиңә. Һиңә уңышлар, Туган тел каналына, әлбиттә. Без дә сиңа уңышлар теләп калабыз. Әле иҗат юлың яңа башланып килә, шулай көчле итеп син хәзер бар тырышлыгыңны салып иҗат итә башладың, әйме? Исәпләп торабыз. Шуңа күрә, Зөфир, без дә сиңа бары тик уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, Роза, рәхмәт. Апа! Апа! Ничә йөрисең син монда? Монда концерт бара, концерт. Концерт җырлыйлар монда, бииләр. Монда ят кеше, чит кеше йөрергә тиеш түгел, пожалуйста, ярыймы? Әй, Мирхәт, син бит бу. Әйе. Хәерле сәгатьтә ни хәлләр бар? Әйбәт, әйбәт, апа. Кая киттең син? Менә нәрсә, видеолар күтәргәнбез. Болай бик матур итеп киенгәч, спортивный итеп киенгәч, беләсеңме, сиңа кая барырга кирәк? Монда артистлар җырласыннар, ә син ярышка бар. Соң менә Сабантуйга әзерләнеп, өс-башларымны карап килдем, ошыймы? Ошый, бигрәк. Менә ул төс, ул бит спортивный. Прям теге комсомолка. Просто красавица дисәм, Алла сугарында. Эй, рәхмәт. Күз тия инде, күз тия. Күз тия, күз тия дим инде. Миндә күз тия. Аллага шөкер, колагы ишетми тагын. О! Зал шундый алкышлар белән көтә ике Илшатны. Ә мин уртасына басып, тиз генә урталарына басып теләкләр телим әле. Сез вообще нинди уенга чыгасыгызны беләсезме? Нинди уенга чыгасың, гомумән бер дә белмибез. Әйттеләр, бергә көрәшергә дип. Сез әзерме соң? Мин әзер. Йомыркаларны иштегез? Иштек. Көчләр керде, җырладык. Нәрсәгә эшләргә кирәк әле аны? Кычкыртыр өчен. Кычкыртыр өчен. Ә Илшат? Әсәр әйтергә теләгән кебек. Яра, мин сезгә уңышлар теләп калам. Нинди генә уен булса да, нинди генә ярыш булса да, син беренче һәм син дә шулай ук беренче бул, ям? Киттек. Дуслык җиңсен. Әйе, дуслык җиңсен. Янарсың утларда, искә алган чакта, күзләреңә тулыр яшьләрең. Тик инде мин булмам, аерылды юллар, онытырга кирәк үткәнне. Айгөл Сакирҗанова сезнең каршыгызда, дуслар, әле сез безнең беренче кунагыбыз. Шуңа күрә безгә бик кызыклы, Айгөл, сез кайсы яклардан? Роза, хәерле кичләр. Мин үзем Баулы районы Татар Кандызы авылы кызы. Ничек уйлыйсыз, тамашачының мәхәббәтен яулап алыр өчен нинди булырга кирәк һәм аларга нәрсә бирергә кирәк? Минем әни кечкенәдән әйтеп үстерде инде, мәгънәле булырга тиешсең син. Бөтен җирең мәгънәле булырга тиеш. Шул ук күлмәкләрең дә, шул ук җырларың да, шул ук кыяфәтең дә, гомумән бөтен җирең. Шуның белән тамашачының мәхәббәтен яулап алып буладыр дип уйлыйм мин. Сабантуй гөрли, тантана итә. Ничә Сабантуйда чыгыш ясарга туры килде быел сезгә? Ике Сабантуйда, Мамадыш якларында. Үзегез кайсы уеннарда катнашырга ярата идегез? Бәләкәй чакта, бәлки Сабантуйларга йөргәндә? Күбрәк йөгерергә ярата идем. Капчык, сугышлы уеннары бик күңелгә ята иде. Син кабыздың күңел түрләрендә, син кабыздың сөю учагын, нурга күмдең тормыш юлларымны, миңа ачып кайнар кочагын. Айнур Галләмов шулай ук безнең яңа кунагыбыз дип әйтергә кирәк. Сабантуй тамашасында әле яңа гына чыгышын тәмамлады. Белүемчә, беренче тапкыр Уфа сәхнәләрендә чыгыш ясавыгыз, шулаймы? Сез, әйе, Туган тел каналында Уфада беренче тапкыр чыгыш ясадым. Белүемчә, Айнур, сез автор-башкаручы. Сез җырлар язасызмы, көйләр язасызмы? Күбрәк көйләр язам, ләкин кайбер җырларны инде шигырьләрен дә үзем язган бар. Барлык җырларның яртысы үземнеке дип әйтсәм була. Иҗат юлын ничәнче елларда башлап җибәрдегез? Тәүге җырым 2014 елны чыкты, ләкин инде 2018-дән төпләп зур сәхнәләргә менә башладык. Җырларыгызның күбесенчә тематикасының мәгънәсе нинди? Нәрсәгә атап җырлар иҗат итәсез? Нинди темага? Беләсезме, бер концертның ахырында миңа килеп әйткәннәр иде. Чыннан да яшь егет инде гел мәхәббәт турында, күбрәк мәхәббәт турында җырлар язасың дип. Ләкин инде хәзер күп җырлар, тормыш, тормышчан җырлар да чыга башлады. Шуңа күрә төрле темага язабыз. Дөнья киң, шуңа күрә темалар җитәрлек. Быел Сабантуйларда, Айнур, кайларда ничек итеп катнаштың, уйнадың, көрәштең? Ну, без инде тәкәне җырлап кына алабыз, көрәшеп алмыйбыз. Шуңа күрә Чирмешәндә тагын берничә авылда чыгыш ясадым. Шулай ук Киргизиягә Сабантуйга барып кайттым. Карабалта дигән шәһәрдә Сабантуй үткәрдек. Менә шуннан кайтып, Уфага кайт, Уфага килдем. Иртәгә Бәкергә барабыз. Менә шулай. Бик тыгыз. Иреннәрең синең алдамай, Күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан Сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамай. Гүзәл Гарафиева шулай ук бик матур итеп әле үзенең чыгышын бүләк итте Сабантуй тамашасында. Уфа тамашачысы кыздырды, сиңа илһамнар биргәндер дигән ышанычта калам, шулаймы? Шулай, шулай ахыры булды. Гүзәл, ничек уйлыйсың, синең иҗатыңа, гомумән тормышыңа бүген нәрсә җитми? Мәхәббәт җитмидер. Мәхәббәт әле һаман эзләнүдә? Әйе. Димәк, синең шуңа күрә җырларың да күбрәк мәхәббәт темасына? Әйе. Мәхәббәтне табыр өчен, очратыр өчен, гомумән, нәрсә эшләргә кирәк тормышта? Үзең булырга кирәктер. Аның өчен нәрсәдер эшләп йөреп булмый инде. Үзеңне яратырга кирәк, үзеңнең тормышыңны яратырга кирәк. Барлык якыннарыңны хөрмәт итеп шулай яшәп, мин уйлыйм инде, үзең булсаң әгәр дә, үз битеңне күрсәтеп йөрсәң, шунда очратырсың дип мин уйлыйм шулай. Ә бүгенгесе көндә Гүзәл үзенең тамашачысын таптымы? Әйе, Аллага шөкер, бик күп мактаулы сүзләр, комментарийлар язалар. Тавышыгыз бик матур дип миңа ул прям көч биреп тора. Минем өчен ул шундый, мин шатмын, ярты ел гына әле башлаганыма, и шундый матур фикерләре белән миңа обращаться иткән кешеләргә мин бик зур рәхмәтлемен. Сабантуй тамашасы кызганнан кыза бара. Әлегесе вакытта Илшат Сафин үзенең Дуслар дигән җырын дәртле итеп бүләк итә. Тамашачылар алкышлыйлар. Кемнәрнеңдер инде биесе килә башлады шикелле, дуслар. Шул хәтле күңелле атмосфера залда. Ох! Дуслар, дуслар, бергә гөрләтеп яшик әле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтик әле. Дуслар, дуслар, бергә гөрләтеп яшик әле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтик әле. Ух, башта көрәште, аннан соң капчык киеп йөгерде, аннан соң җырлады. Бу барысын да Илшат Сафин безнең Туган тел телеканалы оештырган Сабантуй тамашасында башкарды. Хәерле кичләр. Исәннәрмесез. Хәерле кичләр, хөрмәтле Уфада яшәп ятучы яраткан тамашачыларыбыз дип әйтеп башлыйсым килә. Иҗатың артыннан күзәтеп киләм дә, Илшат, һәрбер җырың синең хит дәрәҗәсенә менеп бара бит, ә? Сере нәрсәдә? Сере миндә моның беренче чиратта әйтәсем килә авторларга. Һәрбер җырның авторлары шул әле миңа ышанып, шушы матур җырны биргәннәр өчен. Җырлар әлбәттә бик күп. Менә шушы матур җырларны миңа сайлап биргәннәр өчен бик зур шушы авторларга рәхмәтне әйтәсем килә. Махсус үзең тема атап, син җырлар яздырганың бармы гомумән? Үземнең минем җырларым язганым юк. Һәрбер темага килгәндә, һәрбер теманы үзем әйтәм. Һәрбер теманы әйтеп, шул темага сүзләрне яздырып, бергәләп көй язып, бердәмлектә шушы матур җырны без дөньяга тудырабыз. Искиткеч, без сиңа уңышлар теләп калабыз һәм Сабан туйларда да гел шулай шәп көрәш, һәрвакыт шәп шулай беренчеләрдән алдынгылар була, ярыймы? Рәхмәт, бергә булыйк. Бергә булыйк. Булыйк, бәйрәмнәр белән. Сагынып тибә йөрәк, әрнеп яна йөрәк, ялгыз итмә мине, миңа синең сөю кирәк. Сагынып тибә йөрәк, әрнеп яна йөрәк, ялгыз итмә мине, синең сөю кирәк. Сабантуйлар гөрләп бара һәм мин күзәтеп киләм, Илшат быел бик күп сабантуйларда чыгышлар да ясап өлгерде. Шулаймы? Ничә сабантуй? Ой, Роза, төгәлен генә әйтә алмыйм, но биш-алты сабантуй булды. Көненә өч сабантуйда эшләдек, шундый көннәрдә булды. Яхшы, без синең өчен бик шатбыз. Гомумән, Илшат, син тормышта Менә бүгенгесе көн белән яшисеңме? Әллә инде планлаштырып яшисеңме? Теге бер атнага план корып, елга, ничәдер елга? Менә э, чынлап әйтәм, Роза, беркайчан да планлаштырган юк. Хотя, хотя планлаштырырга кирәктер дип уйлыйм мин. Мин дөресен әйтәм, бүгенге көн белән яшим. Бүгенгесе көнне яратып, ләззәт алып, димәк. Әйе. Бөтен көннең ләззәтен алып, рәхәтләнеп. Син бит инде беләбез, кыз бала тәрбиялисең, әйме? Э, кыз бала белән әти арасында аеруча җылы мөнәсәбәтләр диләр. Менә син кызыңа нинди э, үрнәк итеп, нинди сыйфатыңны күрсәтер идең? Тәҗрибә итеп, үрнәк итеп. Ну, ничек әйтим инде? Э, мин теге әйтәләр бит, беренче инде ул үрнәк итеп порядочность, кешене алдамаска, олыларны хөрмәт итәргә. Дип менә безне ничек тәрбияләгәннәр әти-әниләр. Э, борынгы стильдә дип әйтәсем килә. Стиль түгел инде ул. Борынгы йолалар белән. Менә кызымны да шулай тәрбияләсе килә. Һәм инде шулай күрәсем килә киләчәктә. Яра, без сиңа бала тәрбияләүдә дә, гомумән, бар яклап та, һәр өлкәңдә дә уңышлар теләп калабыз. Һәм киләсе Сабан туйларда сине көрәшергә көтәбез. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт Туган тел каналына. Алла бирсә көрәшербез әле. Бүген көрәшергә тиеш идек. Нигәдер э, Илшат чыкмады, әллә мин чыкмадым, аңламадым. Соңрак була ул, соңрак барсы да. Алдагы минутларда күзәтеп китегез, дуслар. Альбина Килдиярова үзе кебек матур чәчәк гөлләмәләрен алып, чыгышын тәмамлап, Аллага шөкер, котылдым ди бугай. Котылдым, котылдым, Аллага шөкер. Андагы энергетика. Хат, теге хатта әйтәм бит, кояш нык кыздыра. Эҫе э, тап э, тыштагы һабантуйдагы кебек маз килеп э, байрам итәләр. Әйе, мин бит әле күреп калдым, син чыгышың алдыннан да капчык киеп тә йөгерә идең. Ничек өлгерәсең? Барсына. Капчык та киеп өлгердем, сугышып та өлгердем капчык белән. Шәпсең инде, искиткеч шәп. Баганага мендем шулай ук. Шәп кыз ул. Безнең Туган тел телеканалының башкорт телендә Җырым сиңа кадерлем тапшыруның алып баручысы Альбина. Син менә Альбина шулкадәр талантлысың, әйме? Без алдагы тапшыруларда ачык та киткән, ачыклап та киткән идек. Тегәсең дә, җырлыйсың да, биисең дә. Актерлык осталыгы бармы синдә? Ничек уйлыйсың? Әлбәттә, бар, бар, бар. Актер булып уйнаган да бар. Минем э, беренче концерттың э, темаһы, сценарий э, әби булып уйнанык без анда, матур гына итеп. Әйе. Актерлык халәте булмаһа, ул артист булырга тиеш түгелдер. Ул йырсыла, бөтә халәтләр булырга тиеш дип уйлыйм мин. Ул ашнаксыла, ул йырсыла, ул идән юысыла. Гомумән алганда, йырсы ул бөтә, бөтә, бөтә халәтләрне үзенә алырга тиеш. Әйе. Тормыштагы һәм сәхнәдәге Альбина нәрсә белән аерыла? Э, ну, сәхнәдә нык шаянмын, ә тормышта нык шаян түгел, әзрәк теге серьезный кешемен. Шулаймы? Гел елмаеп кына торасың, ничә карасаң да. Шулай елмаеп кына торһам да, серьезно һәрвакыт башларымда уй э, планлаштырылган, ул пландың артыннан быныһы, быныһы, тегенеһе. Ну, теге компьютеризация инде. Шулайрак бара. Без сине котлыйбыз шундый матур уңышлы чыгышың белән һәм киләсе матур Сабан туй тамашаларында һәм башка тамашаларда көтеп калабыз сине. Иншалла. Амин, амин. Сиңа дип җаным чәчәк өзеп, Сөю бәхетенә мине күмде. Сиңа карап матурым сокланам, Мәңгелеккә янымда була. Уфа! Минем алкышлар сезгә, яме? Бер мәлне күзәтеп торам сәхнәдә. Синең буең озын булгач, вообще сиңа э, уңыш елмайды инде. Беренчеләрдән булып багананың иң башына менеп җиттең бит, Уңыш Рәдиф. елмаймады, Роза. Нәрсә әйтәсе килә? Бүген миңа әйттеләр концерт алдыннан. Менә бүген безнең концертыбызда шундый биючеләр бар, менә мондый кызлар бар, мондый кызлар бар, исәплиләр инде, менә монысылар бар. Музыкантлар шулар була. Мәйтәм, бүгенге бөтен музыкантларны мәйтәм сәхнәдән чыгарыгыз. Минем буйга туры килгән артистлар юк пока. Ә хәзер инде без Сабантуй тамашасына кайтабыз. Э, әйтеп киттем бит инде, багананың башына менеп җитте шундый тизлек белән, Рәдиф. Буе озын булгач аңа бит инде җайлырак, әйме, Рәдиф? Гомумән, үзең балачакта э, нинди уеннарда катнашырга ярата идең Сабантуйларда? Э, мин э, күпчелек катнашадыр идем. Кем күбрәк чәй эчә һәм кем тизрәк эчеп бетә. Чәк-чәк белән. Әйе. Чәк-чәк белән һәм конфетлап еще шикәр салып эчергә. Әйе. Бик яхшы, бик яхшы. Э, синең күңелең гомумән нинди кешеләргә тартыла? Әйдә әле без шундый фәлсәфи сорауларга да тукталып китик әле. Ярар, Роза, хәзер әйдә более серьезныйрак булыйк. Җитдирәк, әйе, тамашачыларга кызык бит инде. Э, шаяру әзрәк тән тыелып торабыз да һәм нинди сорау булды әле? Рәдиф Зариповның күңеле нинди кешеләргә тормышта ныграк тартыла икән? Тормышта нинди кешеләргә, ихлас күңелле кешеләргә. Чын күңелле кешеләргә. Ә син үзең менә, үзеңне өч сүз белән тасвирла әле. Син үзеңне нинди кеше? Мин җыр язам. Шуннан бик кыскача гына әйткәндә, иман белән атлап, гореф гадәт саклап, җырлап яшәүләргә ни җитә? Җырлап яшәсәң дә, елап яшәсәң дә, гомеркәйләр үтә шул үтә. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, шушы гомернең кадерен белеп, яратып һәм яратылып яшәргә насыйп итсен. Яраткан эшегез белән, һөнәрегез белән, яраткан эштә эшләргә насыйп итсен. Яраткан эш белән эшләсәң, ул чын күңелдән була һәм тормышта да барлык юллар ачыла. Мин шуны беләм. Шуңа давай халыкны ярыштырабыз. Ике команданы. Ике команда нинди уенны тәкъдим итәсең? Давай футбол уйныйбыз. Футбол, Сабан туйдамы? Әйе, не, волейбол уйныйлар. Монда чирәм юк, туп юк. Ничек футбол уйнамакчысың ике команда? Ну, футбол өчен не обязательно туп. Ә ничек? Тупсыз уйныйбыз. Ничек тупсыз футбол уйнау? Уйныйлар бит әле, все равно тупка тимиләр аяк. Зачем алар туп? Ә, җыелма командабыз. Әйе, әйе. Ансы да шулай инде. Теге курайсыз курайда уйнаган кебек футболда тупсыз уйныйбыз хәзер. Курайсыз курайда уйнау? Әйе. Ничек буласың ул? Ну, менә шулайрак. Алкышлар! Алкышлар? Куллар, куллар өскә, и! Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Сабантуй тамашасы шундый матур җырлар белән үрелеп бара, дуслар. Монда Зинира һәм Ризат Рамазановлар бик матур кил җырлары бүләк итәләр. Авыл турында. Ох, күңелгә якын җыр шул. Карагыз, рәхәтләнеп халык бии, тамашачылар матур алкышларга күмәләр. Ох, афәрин! Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Әйдәгез инде Уфаны рәхәтләндереп биибез. Әйдә бераз синең белән, ну, апа бәгърем, әйдә. Күрми калдым, өлгермәдем. Кайсы ярышта бүген катнаштыгыз? Парлашып? Ат чабышында. Ат чабышында, капчык сугышында мәш китердек. Бөтен уеннарда Сабантуй бит катнаштык. Ә дөрестән дә инде концерт шул хәтле кызу, тамашачылар кызу, һәрвакыттагыча Уфадан шундый энергетика прям эссе бәреп тора. Бик зур рәхмәт барлык тамашачыларыбызга. Әйтергә кирәк, Ризат, Зинира, бик күрәсез тамашачыны сез дә оста итеп. Ай, халык шундый чынлап та дәртләнеп, булган дәртләрен тагы да арттырып, күтәреп сезгә бүләк итәләр. Үзебезгә дә бик рәхәт сезнең чыгышларны карау һәм шул энергетикадан нәрсәдер тамашачыларга җиткерү. Тормышта сезнең арада ниндирәк мөнәсәбәтләр? Сез кайсыгыз баш, кайсыгыз муен? Баналь сорау, беләм, аңлыйм, әмма дә ләкин миңа кызык. Төрле вакыт була. Иртә белән ул баш, кич белән мин, кайсы вакытта иртә белән мин, ул кич белән баш. Шуңа күрә чират алыштыргалап торабыз. Шулай рәхәтрәк бара тормыш, җиңелрәк. Төрлечә булгалый диген, әйме? Ә бит инде менә сезнең концертларда бергә чыгыш ясыйсыз, банкетларда шулай гаймы? Ә акча кемнең кулында? Акча уртак җирдә тора. Безгә, мин бит инде 3 ел түгел, 5 ел Илсөя апа Бәдретдинова төркемендә эшләдем. Аларның җир авыл, авылдан бер өй алганнар, Арча районында, ялгышмасам, Түбән Атыда. Миңа шундый горшочек бар бүләк иткән. Шул горшочекка җыеп барабыз берсенә теге чүлмәк пешерә торган. Бөтен кешегә әйттең инде хәзер кайда икән акчаның. Алар дүртәү, берсендә генә әле пока. Кайсында икән әйтмибез диген. Гомумән, хатын-кызларның бит инде аларның әйме теләгән әйберләре, аласы килгән әйберләре күбрәк, әйме, ир-атларга караганда. Зинира, синең күңелеңә берәр нәрсә ошаса, Ризатка җиткерүе авырмы шуны? Алып бир әле, миңа бу ошады, миңа теге ошады. Ничек хәл ителә бу мәсьәләләр сезнең гаиләдә? Хәл ителә, менә шундый бер теге яхшы итеп бер эш килеп чыга да, әйтәм, все, менә бу шулай булырга тиеш, мин шуны алам. Ризат инде Ходайга тапшырдык, менә шул эш шуңа язгандыр дип, сразу бирә дә куя. Синең кулың җиңел, мәсәлән, концерт чыктымы анда, туй чыктымы, юбилей чыктымы, әйтәм, әйтәм, алабыз сиңа ул керфек, кайтар, помадамы, нәрсәме, шундый инде, шундый. Хатын-кыз кирәк-яраклары. Аңлашылды. Кайсыгыз кирерәк сезнең гаиләдә? Кире инде, кире бит син, әйтмимен дә бүтәнен. Ә шулай да яратам шул, сине кире беткәнем. Афәрин. Яратабыз үзләрен. Әйе, рәхмәт тамашачыларыбызга, безнең белән бергә булганыгызга. Алла бирсә, яңа клипларыбыз, яңа җырларыбыз белән сезне сөендереп торырбыз. Бөтенегезне яратабыз, рәхмәт сезгә. Тере музыка кораллары, тере тавыш. Башкортстанның һәм Татарстанның ат казанган артисты Филүс Каһиров кыздыра. Алай гына да түгел, бар күзәнәкләрне уята. Монда шундый энергетика, дуслар. Ух, диясе генә кала. Афәрин, рәхмәт сиңа, Филүс, горурланабыз синең белән. Очрашулар, кавышулар, аерылу сагышлары. Синең кулларың нарында үткәндем тавышлары. Очрашулар, кавышулар, аерылу сагышлары. Мунча кереп чыккан кебек булдым. Син мунча кереп чыккан кебек булдың. Анда залдагы һәрбер тамашачы мунча ләүкәсендә кебек хис итте бугай. Син чыгып җырлый башлагач, теге төрле музыка кораллары, үзең тересең, тере тавыш. Анда себеркеләрен кемдә пиннек диләр, кемдә миндек диләр, барысын да әзерләп куйганнар. Инде безнең музыкантлар да шулай бугай, барыбызны да мунча керттеләр, шуңа күрә без дә үзебез дә шунда кушылдык. Менә Сабантуй тамашасы тантана итә бит инде Туган тел телеканалының сәхнәләрендә. Филүс, беләм, син чит илләргә дә Сабантуйларга барган кеше. Әйдәгез әле шуны искә алып китик әле, тамашачылар, сезгә дә кызыклы булыр, әйме? Алар нәрсә белән аерылып тора, Филүс? Менә син шундый шаккатып берәр Сабантуй мизгеленә карап утырган бармы? Аермасын аермасын эзлисем килми. Менә кая гына барсаң да, безнең милләттәшләр менә бәйрәмне бәйрәм итә беләләр, эшне эшли беләләр. Менә шуның белән безнең милләт аерылып тора. Дөр, дөр килеп дип әйтимме, бердәм булып менә шушы бәйрәмне ничек тә булса күңеллерәк үткәреп була икән, менә шушы югары дәрәҗәгә җиткерергә тырышып безнең милләттәшләребез бәйрәмне бәйрәм итә белә. Шуңа күрә мин милләтебез өчен бик тыныч ул якта. Син үзең сәхнә артында да күзәтеп киттек, әйме? Шаяннарның шаяны. Аны мин һәрвакыт әйтәм, кабатлаудан туймыйм да, үзем дә синең шаяруларыңнан шулхәтлек ләззәт алам, шулхәтлек миңа рәхәт синең шул шаярып йөргәннәреңне күрү. Филүс. Әйе. Алай да була икән. Менә сорыйсым килә, ә бер үзең генә калып, тынычлыкта гына утырасы килгән чакларың синең тормышыңда еш буламы? Аның күбрәк шундые була. Юк инде, әлбәттә, мин дә кеше бит инде. Ул теге менә бер төрле менә сәхнә артына җыелсаң, менә монда бүген бит күпме артист, менә шушы артистлар белән сөйләшәсең, һәрберсен ничектер күңелләрен күтәреп, әйдә, чык, рәхәтләнеп җырла, әйдә. Һәрберсен шулай дип куәтләп тора ул. Ни өчен? Чөнки тамашачыларга яхшы концерт кирәк. Әйе, һәрбер артистның күңеленнән бирелеп эшләве кирәк. Мин тамашачыларны кайгыртам, на самом деле, аларны түгел. Әй, инде ул, шундый бит инде ул безнең Филүсебез. Менә шундый кызу нотада әлеге Сабантуй тамашасының беренче бүлеге тамам, дусларым. Әмма дә ләкин киләсе атналарда да бездән аерылмагыз. Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруы Сабантуй тамашасыннан икенче бүлекне сезгә әзерли тәкъдим итә. Тагы да кызыклырак, тагы да күңеллерәк булачак. Һәрвакыттагыча көтеп калам сезне. Мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина.